Гыйнвар айында ЮХИДИ хезмәткәрләре республикабызда баласын автокреслосыз йөртүчеләрне ошыклау буенча рейдлар уздырды. Әлеге рейдлар еш пассажирлар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләрен киметү максатыннан үтте. Шаллыдан безнең репортаж. Профилактик рейд кичке 4-тен 23 сәгатькә кадәр шәһәрнең төп проспектларында узды. Беренче хокук бузучы үзен озак көттермәде. Ярты сәгатьтән соң автоинспекторлар баланы махсус җайланмасыз йөртүче хатын-кызны туктатты. А сколько лет ребенку? До 7 лет обязательно в детском удержанном устройстве должен быть ребенок. Автокреслодан тыш юл-патруль хезмәткәрләре яктылык үткәрүчәнлек документлар торышын һәм машина йөртүчеләрнең аеклыгын тикшерде. Работаем по грубым нарушениям, таким как Кагыйдәләрне тупас бозу, тәрәзәләрне каралту, балаларны махсус җырылмаларсыз йөртү кебек очракларга аерым игътибар итәбез. Исерек хәлдә транспорт йөртүчеләрне ачыклап, беркетмәләр төзибез. 7 сәгатьлек рейд барышында автоинспекторлар 100-дән артык хокук бозу очрагын ачыклады. Беркетмәләрнең күбесе тренировка таләпләренә туры килмәгән өчен төзелгән. Рейд барышында шундый 57 очрак билгеле булды. Калган шоферлар автокреслосыз булмау, срогы чыккан страховка, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу һәм кайышларын эләктермәү өчен салынган. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар.